Алдагы котлау сәламен мин шәшми-төкми укып китәсем килә. Бүген үзенең олы 80 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Кадырмятова Рәшидә Хәсән кызы каршылый. Омтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Салихова Наиля Расимовна, тормыш иптәше Шамил Рязапович, Казаннан кызлары Зөлфия, тормыш иптәше Илгиз, балалары Роберт һәм Зарина Аббасовлар, Венера, тормыш иптәше Илдус, балалары Тимур Алюшевлар, Астрахань шәһәреннән кызы Понятайкина Наҗия Расимовна, тормыш иптәше Валерий Викторович, балалары Юлия һәм Лена гаиләләре белән, Ульяновск шәһәреннән улы Кадырмятовлар гаиләсе, Ринат Расимович, тормыш иптәше Лилия, балалары Айдар, Ленар һәм Руфина, Радищевадан сеңлесе Мифтихуддинова Исмегөл, кызы Гүзәлия гаиләсе белән, Ровенки шәһәреннән 2 сеңлесе Пацукевич Асия һәм Курмашева Расимия гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әйтергә кирәк, әниебез гомер барышында җырларда җырланган бик сагышлы һәм моңлы кичерешләр үткәрә. Ләкин аның көчле рухы, таң калырлык сабырлыгы безне аяк өскә бастырырга ярдәм итә. Олы тормыш юлына бастырып, бүген инде ул оныкларын һәм оныкчаларына сөенеп яши. Әниебез гомере буе ни барына риза булды. Шуңа күрә аны 2 яклап туганнар да үз итеп ярдәм иттеләр, хөрмәтләделәр. Кадерлебез, рәхмәт сиңа барысы өчен. Әгәр гомер барышында ялгыш кына үпкәләткән булсак, гафу ит. Йокысыз көннәрең, борчыда үткәргән төннәрең өчен башыбызны иеп алдыңда рәхмәт әйтәбез. Син олы хәрефтән әнибезнең. Балаларың, оныкларың бүген әйтәнкәй, әбекәй зур рәхмәт. Гомер буе безнең белән бергә яшәсәң иде сөеклебез шат, рәхәт. Уйлама әле картайылды диеп, өзмәле үзәгебезне. Безнең өчен син һаман яшь, син һаман шибәр әле. Бу дөньяга син тугансың, рәхәтен күреп яшә. Балаларың белән бергә яшәнкәй, йөзгәчә. Күңел яраланса әни сизә, күрә, ярдәмгә ашкына. Балаларын кадерләп сөеп, җылы кучагына алганда, һәрберебезнең күңеле үтәли тойган төпле киңәшләре белән тәрбияләп, тормыш итәрлек хәер-фатиха биргән ул әни йөрәге. Йомшак, аңлаучан күңелең, олы йөрәгең, безгә күрсәткән изгелекләрең өчен мең рәхмәтләр яусын әнкәй. Алларыңа килеп, баш иябез, рәхмәтләрне сиңа әйтәбез. Дугаларың белән ярдәм итеп, сау-сәламәт яшә әниебез. Сөялләнгән назлы кулларыңны әнкәй бүген килә үбәсе. Ял ит инде, авыр чаклар үтте диеп килә сиңа әйтәсе. Күпне күрдең газиз әниебез, сәламәтлек булсын янәшә. Бары хөрмәт һәм мәхәббәт белән бала оныкларың гөлдәшә. Гомер юлың олы китап сыман, бик катлаулы булган, бик авыр. Әмма ләкин шуңа карамастан син калгансың түзем һәм сабыр. Котлы булсын гүзәл юбилеең, 100 яшькәчә яшә бәхеттә. Хәлебездән әгәр килсә, без утыртыр идек тәхеткә. Хөрмәтле Рәшидә Хәсәновна, әни белән дөнья ямле, тормыш матур дип юкка гына әйтмиләрдер. Шуңа күрә бала оныкларыгыз янәшәләрендә сезне йомшак тавышлы, ягымлы елмаеп торган әниләрен, әбиләрен күргәч, күңелләрендә әйтеп бетергесез сөенеч тоялар. Ә бүген исә үзләренең шундый олы мәхәббәт тойгыларын алар хәзерге җыр белән дә тулыландыралар. Кайттык әни, бик сагынып синең яныңа. Рәхмәтләренең шиге булмас төсле, баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр,
шексіз изгілікler, сабырлықлар, барысы сыйған сенің жаныңа. Өмір юлың өрнек барыбызға, аққыш юлы кебек ақ болды. Язмыш ашасын көпме таты саңада, изіге болды, ұлпақ болды, изіге болды, ұлпақ болды. Өмір йымғағыңны сөтсәң әңер, көпме хаттирәлер ашыла, шексіз изгілікler, сабырлықлар, барысы сыйған сенің жаныңа. Туған йұртқа хамын нұрсысын, намазлығың әнке жәннәтлерге, изіге юллар болып сузылсын, изіге юллар болып сузылсын. Өмір йымғағыңны сөтсәң әгер, көпме хаттирәлер ашыла, шексіз изгілікler, сабырлықлар, барысы сыйған сенің жаныңа. Өмір йымғағыңны сөтсәң әгер, көпме хаттирәлер ашыла, шексіз изгілікler, сабырлықлар, барысы сыйған сенің жаныңа. Шексіз изгілікler, сабырлықлар, барысы сыйған сенің